Илһам миңа эшләгән вакытымда килә, дип әйтте испан һәм француз рәссамы, скульптор һәм дизайнер Пабло Пикассо. Укучы укытучыларны нәрсә рухландыра икән? Бүген шуның турында сөйләшербез. Исәнмесез? Сезнең белән Белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Алдагы минутларда. 100 еллык юбилей. Буа гимназиясе үзенең 100 нче туган көнен ничек билгеләп үтте? Тылсымчы да, әни дә Илсөяр Гафарова балаларга булган мәхәббәтен ничек белдерә? Музыка мәктәбенә кайту. Ни өчен Казанда Денис Мацуев мәктәп рояле артына утырды? Яшь профессионаллар милли чемпионаты финалистлары, шулай ук Евразия чемпионаты җиңүчеләре һәм призерлары белән Рөстәм Миңнеханов очрашты. Очрашу Казан Кремленең вәкиллек корпусында узды. Татарстан президенты билгеләп үткәнчә, Татарстан Россия һәм халыкара дәрәҗәдәге һөнәри осталык буенча ярышларда кабат югары нәтиҗәләр күрсәтте. Миңнеханов ассызыклаганча, республика чираттагы тапкыр лидерлык позициясен раслады һәм милли чемпионат нәтиҗәләре буенча регионнар рейтингында икенче урын алды. Каждая ваша медаль это успех Татарстана. Конечно, такого результата нельзя добиться без системной работы, вовлеченного, полного вовлечения вас, ваших экспертов и тренеров – многочисленных тренировок в течение всего чемпионатного цикла. Поздравляю чемпионов и призеров с высоким результатом. Отдельные слова благодарности экспертам, тренерам, педагогам за оказанную поддержку и проделанную работу, а также руководителям учебных заведений, обеспечивающих высокие результаты чемпионатном движении. Давайте поаплодируем вам, вашим преподавателям. Быелгы милли чемпионат яшь профессионаллар хәрәкәтендә унынчы булды. Чемпионат циклында Татарстан 111 медаль, профессиональлек өчен 55 медальон яулады. Хәрәкәт 10 ел дәвамында Татарстан һөнәри белем бирү системасында кадрлар әзерләүнең нәтиҗәләре технологияләрен гамәлгә кертү инструменты булып тора. Мулланур Вахитов исемендәге Буа гимназиясе бер гасырлык юбилеен билгеләп үтте. Белем бирү оешмасына нигез салынуга 100 ел тулуны шәһәрдә зур җылылык белән бәйрәм иттеләр. Гимназия юбилеен үз укучылары белән каршы алды. Биредә аксакаллар да, бизнесменнар да, табиблар да, Инженерлар да җыелган иде, кыскасы, җирле педагоглар үстергәннәрнең барысы да. Бәйрәмгә килергә теләүчеләр өчен туган уку йорты ишекләре ачык иде. Туган мәктәбенең туган көненә килүчеләр саны күп иде. Илнең төрле почмакларыннан укучылар килде. Алар барысы да илнең төрле төбәкләрендә һәм хәтта чит илләрдә җитештерүнең төрле тармакларында эшли. Әмма төп бәйрәм геройлары гимназия үзе һәм аның педагоглары. Узган тантанада Эльвира Җамалетдинова булып кайтты. Барысына да таныш җырлар, кыңгырт мәктәп күлмәкләрендә биюләр, шуларны карап, концерт вакытында һәр кунак Буа мәктәбендә үткән үзенең якты һәм кызыклы елларын искә алды. Гимназия үз эшчәнлеген 1922 елның унынчы октябрендә 17 укучы белән башлый. Бер елдан соң ул татар халкының күренекле улы Мулланур Муллаҗан улы Вахитов исемен йөртә башлый. Ә быел ул мәктәп 100 еллык юбилеен билгеләп үтте. Ленар Зиннәтуллин, гимназия директоры. Мәктәпнең юбилеен бәйрәм итү аның өчен зур дәрәҗә. Сегодня для нас большой праздник. Бүген безнең өчен зур бәйрәм, чөнки бүген гимназия үзенең гасырлык юбилеен билгеләп үтә. Мин мондый уку йортында эшләвемә бик бәхетле. Мин монда Башта укыганыма, аннары бу танылган гимназия директоры булуым белән горурланам. Шуңа күрә мин мәктәпнең гасырлык юбилеен бәйрәм итүгә чын күңелемнән әзер идем. Гимназияне тәмамлаучылар һәм бәйрәм кунаклары өчен мәктәптә мәдәни-тарихи чаралар әзерләнде. Шулай алар узган гасырның уку классының тарихи яңартылуын күреп чыктылар. Хәзерге укучылар хөрмәтле кунакларны гимназия тормышы белән таныштырдылар. Алар өчен барлык бәйрәм мәйданчыклары буенча кызыклы экскурсия үткәрделәр. Роза Нуруллина гимназия юбилееннан тыш мәктәпне тәмамлау 50 еллыгын да бәйрәм итте. Экскурсия вакытында ул үзе дәресләргә йөргәнен һәм сыйныфташлары белән вакыт үткәргәнен искә төшерде. Аның сүзләренчә, мәктәп шул вакыттан бирле бик нык үзгәрде. Ул яшьләр өчен заманча һәм уңайлырак булды. 50 лет уже как мы закончили. Ну, школа с этих Без мәктәпне тәмамлаганга 50 ел үтте инде. Гимназия шул вакыттан бирле бик нык үзгәрде. Ул уңайлыклар белән ике катлы матур бина булды. Ләкин барыбер иске мәктәп безгә якынрак, чөнки ул еллар хәтере. Без аны һәрвакыт истә тотачакбыз. Тантана мәдәни үсеш үзәгендә дәвам итте. Хәзерге гимназия укучылары һәм укытучылары мәктәп тематикасына концерт куйдылар. Катнашучылар номерларына карап, кунаклар бала чагы, сыйныфташлары һәм яраткан укытучылары турындагы истәлекләргә чумды. Бәйрәм районы башлыгының беренче урынбасары котлавыннан башланды. Илдар Еремеев Вахитов исемендәге гимназиянең районның бай тарихы булган алдынгы уку йортларының берсе булуын билгеләп үтте. Әлбәттә, бүген бик зур бәйрәм, бөтен Буа күләмендә, әйтелгәнчә, республика күләмендә 100 еллык Мулланур Муллазянович Вахитов исемендәге алып бара торган мәктәбезнең олы юбилее. Шуның белән инде иң беренче әйтәсе килә, менә 100 ел көннән-көн, моны еллар буе ул гимназияне аякка бастырып, аны инде моны инде данлы дәрәҗәгә җиткереп, Бик күп кешеләр катнашты, хезмәт түктеләр һәм дә инде аларга да бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Хәзер инде безнең гимназия борынгыларның иң берсе Буа районында. Үзенең данлы, үзенең булган урынын алды һәм дә инде без телибез, киләчәктә дә ул урынын югалтмас дип. Чара ахырында сәхнәгә мәктәпнең бүгенге укытучылары күтәрелде. Аларга дәүләт бүләкләре, район башлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Педагог-ветераннарга акчалар бүләк иттеләр. Ирек Закиров якташлары исеменнән мәктәпкә кадерле фотоаппарат бүләк итте. Киләчәктә әлеге мәктәп директоры Динар Зинатуллин авторлыгында гимназия тарихы турында китап бастырылачагын хәбәр иттеләр. Ә без республиканың иң яхшы педагоглары турында сөйләвебезне дәвам итәбез. Киләсе героебыз башлангыч сыйныф укытучысы, мәгариф өлкәсендә иң катлаулы эшләрнең берсе. Беренче укытучы һәр бала тормышында иң мөһим кеше бит. Монда белем бирү генә түгел, ул шулай ук тәрбияче, психолог, оештыручы, Еш кына ул үз укучылары өчен икенче әни. Башлангыч сыйныф укучылары шулай ук төрле өлкәләрдә, төрле юнәлешле зур белемнәргә ия булырга тиеш. Математика булсынмы, телләр буенча белгечме һәм башкалар. Бу эш балалар һәм ата-аналар белән эшли белү, һәркем белән уртак тел табуны, игелекле булуны таләп итә. Мондый сыйфатларга 18 Казан гимназиясе укытучысы Илсөяр Гафарова ия. Балалар аны ни өчен ярата? Эльвина Минабетдинова белде. Билгесез кушылучны табар өчен нишләргә кирәк? Бергәләп әйтәбез. Билгесез кушылучыны. Әни һәм укытучы бер йөздә. Беренче укытучы һәркем өчен шундый. Илсөяр Гафарова мәктәптә инде 26 ел укыта. Ул башлангыч сыйныф укытучысы, балаларны белем дөньясына беренче озатучы. Мондый җиңел түгел рольне үзе өчен һәркем сайлый алмый, әмма Илсөяр Гафарова укытучы булу сайлавына бер дә шикләнмәде. Кечкенәдән үк мин хыялланган идем укытучы булырга. Балаларны бик яратам, алар белән уйнарга, сөйләшергә, нәрсәгәдер өйрәтергә, тәрбияләргә. Илсөяр Гафарова өчен башлангыч сыйныфлар укытучысы булырга сайлау очраклы түгел. Укытучы сүзләренчә, балалар һәм алар белән аралашудан ләззәт, төп сәбәпләр. Кечкенә балалар, алар бик ачык дип әйтимме инде. Усаллыклары юк. Рәхәт эшләргә алар белән. Җиңел. Ничектер аларга да үзеңнең бөтен энергияңне бирәсең шикелле. Ә инде кире алар да сиңа менә шулай бүләк итәләр үзләренең шундый энергиясен. Алардан да энергия аласың. Алар белән эшләргә бик рәхәт. Көн саен күңелле мизгелләр. Илсөяр Гафарова үз эшен шулай итеп тасвирлый. Балаларның елмаюы, дәресләрдә җаваплар, аларның аңлавы, менә ул укытучының бәхете. Һәрбер көн шатлыклы мизгел. Балаларның җавабын сизәсең икән, аңлавын күрәсең икән, алар сиңа дөрес итеп җавап бирәләр икән. Иртән Илсөяр Илгизовна исәнмесез дип елмаеп кергәч тә, ул һәрбер менә шундый шатлыклы мизгел дип саныйм мин. Илсөяр Гафарова үзенең эшен балаларга булган мәхәббәт белән башкара. Укытучы чит кеше балаларын гына тәрбияләми, ул үзе өч бала анасы. Алар барысы да әниләре эшли торган шул ук мәктәптә укыдылар һәм укыйлар. Илсөяр Гафарованың кызы да әнисе үзеннән укытучы булып, туган гимназиясендә укыта. Педагог, укытучы инде, зур хәрефтән кеше. Ачык йөрәкле, гел елмаеп торырга тиеш. Балаларны да кабул итәргә, әти-әниләр белән эш алып барганда да. Акыллы булырга тиеш, билгеле. Тәрбияле, сабыр. Иң төп сабырлык инде. Сабырлыкның төбе алтын дияләр инде. Илсөяр Гафарованы аның ярдәмчел, сабыр, фидакарь булуы һәм балаларны яратуы өчен яраталар һәм хөрмәт итәләр. Илһам маршруты белән Казан мәктәпләре укучылары бүлеште. Мондый проект балалар һәм профессиональ рәссамнар ярдәмендә барлыкка килде. Шулай ук ни өчен танылган музыкант Денис Мацуев музыка мәктәбенә килде? Бу турыда минем хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр аның кызыклы тәнәфес рубрикасында фән һәм мәгариф дөньясының иң уникаль яңалыклары. Сәлам, дуслар! Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм алдагы минутларны бергә булырбыз. Ә сез көзге караңгы кичләрне ничек итеп үткәрәсез? Әлбәттә, күпләр дәрес әзерләп дияр. Миңа калса, тагын театр һәм концертларга барыр өчен бу менә дигән вакыт. Бу атнада Казанда чираттагы сәхнә йолдызларын күрергә була иде. Сезгә таныш булган Константин Хабенский белән Денис Мацуев хәтта мәктәп ачылышында да катнашты. Сүз ремонттан соң үз ишекләрен ачкан Казанның беренче номерлы музыкаль мәктәбе хакында. Әлеге көтеп алган чарага йолдызларны шәһәр мэры Илсур Метшин алып килгән. Монда барысы да яңарган, ремонт кына түгел, хәтта яңа уен кораллары да хәзер шаккатырлык икән. Шулай ук мәктәптә музей һәм җәйге эстрада бүлмәләре дә барлыкка килгән. Иң мөһиме, әлеге Россия йолдызлары мондый чаралардан читтә калмый. Бу балалар өчен дә менә дигән үрнәк. Ә Денис Мацуевның уйнаганын үз күзләрең белән күрү үзе ни тора бит. Эх, татар ашлары, диясе килә чираттагы язманы карау алдыннан сүз. Шунда ки, Баулыда аш-суга бәйле бик кызыклы бәйге узган. Анда катнашучылар токмачлы татар ашы пешерү конкурсында ярыша. Ярышны үткәрү очраклы түгел, ди баулылар. Ул шәһәрнең 25 еллык юбилеена бәйле. Катнашучылар исә үз осталыкларын камыр басу, токмач кисү осталыкларын да күрсәтәләр. Ничек кенә булмасын, татар ашының иң тәмлесе ул, әлбәттә, инде әни пешергәнедер мөгаен. Ә катнашучыларга афәрин диясе килә. Лапшу делала я, тесто лепила. Раскатывала следующая участница и нарезала, соответственно, третья. Вот так вот подается у татар традиционное блюдо тукмач хоше. Диварларны балалар кулына тапшырганнар. Островский урамының 87 нче йортында мурал пәйда булды. Аны Казан укучылары профессионал рәссамнар белән бергә ясаганнар. Әлеге чарада Казан мәктәпләренең 37 укучы Вдохновители Бөтенроссия хәрәкәте тарафыннан оештырылган Илһам маршруты сменасы конкурсы чараларында катнаша. Үз чиратында алар әлеге граффитины шәһәргә бүләк иттеләр. Бу атнага менә шулар иде, очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Социаль челтәрләрдә бездә язылыгыз, кызыклы мәгълүмат белән уртаклашыгыз, укытучыларыгыз турында сөйләгез. Илһам ул рәссам дигәндә генә түгел, аннан башка галим дә, һөнәрче дә эш итә алмас, дип әйтте Виссарион Белинский, рус әдәби тәнкыйтьчесе һәм публицист. Илһам эзләгез, якыннарыгызны рухландырыгыз. Бер атнадан соң күрешербез. Сау булыгыз!